Hayırlı gün исәнмесез. Яңгасыр каналында Канун, парламент, җәмгыять программасы. Алдагы 25 минутта атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгаларына тукталырбыз. Бүгенге программада Татарстан Иркутск арасы ике төбәк парламентлар арасында килешү имзаланды. Коралны 21 яшь тулгач кына сатып алырга рөхсәт. Дәүләт думасында Татарстан депутатлары тәкъдимнәрен ишеткәннәр. Көндә бәя арта. Үзебездә үскән кызыл чөгендер хәзер менә шулай тора. Бу атнада Страсбургта Европа Советы җирле һәм төбәк хакимиятләре конгрессының 40-нчы сессиясенең икенче өлеше ачылды. Коронавирус таралу куркынычы булу сәбәпле ул видеоконференция режимында уза. Пленар утырышта конгрессның дәрәҗәле әгъзасы Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Сессиядә күтәрелгән төп тема пандемияның Европа шәһәрләрендәге социаль-сәяси тормышка йогынтысы һәм икътисади кризистан чыгу юллары. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстанда ковидка каршы көрәш алымнары турында сөйләде. Бу эштә хөкүмәт белән халыкның берләшеп, килешеп эшләве зур роль уйный. Кайбер илләргә нәкъ менә шул бердәмлек җитмәгәндер ди парламент рәисе. Үрнәк итеп волонтерларны, хәйриячеләрне китерде. Прививка ясатырга зур игътибар бирүне ассызыклады. В нашей республике, как и в всей стране, есть возможность бесплатной прививки одной из 3 отечественных вакцин. Этого не надо ждать месяцами. Пункты прививок организованы в шаговой доступности, в том числе на станциях метрополитена, в крупных торговых центрах. Мобильные пункты вакцинации курсируют по городам и райцентрам Республики Татарстан. Бу атнада Татарстан дәүләт советы белән Иркутск өлкәсе законнар чыгару җыены арасында парламентара хезмәттәшлек турында килешү төзелде. Ул ике арадагы милли, мәдәни элемтәләрне, дуслыкны ныгытуга, канун чыгару эшчәнлегендә тәҗрибә уртаклашуга этәргеч бирә. Ике төбәк делегациясе вәкилләре очрашуында сөйләшенгән мәсьәләләр турында алга таба. Җомга Фәрит Мөхәммәтшин Иркутск өлкәсенең закон чыгару җыены рәисе Александр Ведерников җитәкчелегендәге делегацияне кабул итә. Дәүләт советы буйлап экскурсия ясагач кунаклар кара-каршы сөйләшүгә залга үтте. Парламент рәисе аларга дәүләт советының хөкүмәт белән уртак эшчәнлеге, республика икътисадының өстенлекле проектлары турында сөйли. Мы достаточно промышленно емкая, промышленно развитая республика, добываем нефть, сделали свою переработку, построили завод за $4,5 миллиарда с глубиной переработки 98% нашей сернистой нефти. Она вязкая нефть, такая мы уже 70 лет с одной территории добываем. Иркутский закон чыгару җыены рәисе Татарстандагы төрле дәрәҗә хакимиятның дустана мөнәсәбәттә эшләве безнең өчен кызыклы тәҗрибә ди. Бездә башкарма хакимият белән еш кына аңлашылмаучылыклар туа. Парламент фракциясенә дә үзара татулык җитми диде ул. Максатлары Татарстандагы үсеш, яңарыш тәҗрибәсен үрнәк итеп алып, үзләрендә тормышка ашыру. Мы приехали познакомиться, наверное, с одним из самых сильных парламентов, региональных парламентов нашей страны. Нам очень нужна эта мудрость, это опыт наших старших коллег-парламентариев, обладающих уже многолетним опытом, как построить взаимодействие с исполнительной властью. Ике төбәк парламентлар арасында хезмәттәшлек турында килешү дә имзаланды. 2017 елда мондый килешү хөкүмәтләр арасында төзелгән булган. Төп вазифа булган эшләнгән эшләрне парламент эшендә, депутат эшендә менә көндәлек эштә файдаланып, үзебезнең законнарны, чыгара торган законнарыбызны сыйфатын, эчтәлеген, нәтиҗәсен арттырырга. Безусловно, Татарстан это... Татарстан үсештә булган төбәкләрнең лидеры. Без бүген килешү төзеп, сезнең уңай тәҗрибәгезне үзебезгә үрнәк итеп алырга телибез. Закон чыгаручылар белән башкарма хакимият арасындагы татулыкның никадәр зур роль уйнавын сезнең мисалда үз өлкәбездә аңлатырга, күрсәтергә телибез. Хезмәттәшлек турында килешү имзалау хөрмәтенә бүләкләр алмашу традициясе дә бар. На память о сегодняшнем подписании межпарламентского соглашения это панно с созданием Государственного совета парламента Республики Татарстан. Дәүләт советы утырышында депутатлар 2020 елда Татарстан бюджеты үтәлеше турындагы законны беренче һәм өченче укылышта кабул итте.
293 миллиард сумга якын керем, 317 миллиард сум тирәсе чыгым. Нәтиҗәдә кытлык 23 миллиард сум тәшкил итә. Хисапны депутатларга финанс министры Радик Гайзатуллин тәкъдим итте. Җирле бюджетларга бүлеп биргән бюджетара трансфертларның гомуми күләме 20 ел дәвамында 51,16 миллиард сум тәшкил итте. Бу чаралар максатчан характерда иде һәм тиешенчә кулланылды. Дәүләт бурычына хезмәт күрсәтү бүлеге буенча бюджет чыгымнары 20 елда 84,13 миллион сум тәшкил итте. Бу федераль бюджеттан алынган бюджет кредитларының файдаланган өчен түләү чыгымнары. Дәүләт бурычына килгәндә 20 ел гамаклары буенча ул 98,12 миллиард сум тәшкил итте. Пандемияның чираттагы дулкыны башланмаса, Татарстанда агымдагы ел бюджетын кабул иткәндә куелган бурычлар тулысынча үтәләчәк. Узган ел бюджет өлкәсендәгеләргә хезмәт хакы вакытында түләнгән. Моны 100%-ка башкаралар. Быелның 5 аенда исә бюджет үтәлеше өлкәсендә вәзгыять ничегрәк? Керемнәр чыгымнарны каплыймы? Без финанс министры Радик Гайзатуллин белән шул хакта әңгәмә кырдык. Радик Рауфович, исәнмесез? Радик Рауфович, былтыр бюджет пандемия чорында үтәлде, быелны пандемияның йогынтысында кабул иттек. Шул сәбәпле 2020 ел бюджеты үтәлеше дә үзенчәлекле булды. Башка еллардан нәрсәсе белән аерылып торды ул, кайсы юнәлешләргә игътибар бирергә туры килде? Башка еллардан аермалырак булды инде, киренкерәк булды инде ул. Һәм тулаем алганда төп сәбәпләре белгәнегезчә ул менә коронавирус дибез, инде менә ОПЕК тарафыннан нефт чыгаруны киметү һәм нефт бәяләре, курс доллары кимеме, булар барсы да инде безнең предприятиеләребезнең эшләвен киметте һәм безгә бюджет керемнәре дә шул сәбәпле кимеде инде. Тулаем алганда 43,12 миллиард сумга 19 елга караганда керемнәр азрак кирде инде 20 елда. Бу инде мен тупланган бюджетта дип әйтәсем килә. Менә табышка салымның төп безнең инде кертүчеләр бу нефтяниклар, шуңа күрә төп кимүне дә алар бирделәр. Ул рәхмәтебезне әйтәбез, без инде федераль бюджеттан зур булышлык иттеләр. 22,4 миллиард сум тәшкил итте. Ташламалы кредит 2 миллиард сум бирелде. Һәм инде безнең ел барышына калган акчаларыбыз бар иде. Безнең бюджет өлкәсендә эшләүчеләрнең вакытында һәм тулы күләмдә хезмәт хакын алдылар. Барлык беренче чиратта булган чыгымнар вакытында һәм сыйфатлы үтәлделәр. Һәм инде менә безнең республикабызда бит инде зак еллар президентыбызның программалары эшләп килә. Булары да тулысынча үтәлде. Агымдагы елда бюджет үтәлеше ничек бара? Узган ел икътисадка булган тискәре йогынты быелгы керемнәр күләмендә чагылыш табамы? Керемнәр еллык күләмнең 47% тәшкил итә. Безнең предприятиеләребез һәм физик затларыбыз тотрыклы эшли башладылар. Буларның эшләү нәтиҗәләре булып инде керемнәрнең дә артты. Вакытында без хезмәт хакын биреп барабыз һәм инде барлык чыгымнарны да вакытында үтәп барабыз. Киләчәкне алдан барласак, ел азагына нинди нәтиҗәләр белән килә алырбыз? Әгәр дә ниндидер яңа башка төрле чаралар килеп чыкмаса, минемчә менә безнең инде расчетлар буенча инде республика бюджеты да һәм җирле бюджетлар да тулы күләмдә һәм сыйфатлы үтәлер дигән теләктә һәм ышанычлы булып калабыз. Радик Рауфович, бик зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Үзегезгә рәхмәт. Сез сау булыгыз. Бу атнада Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җәмәгать судьяларына таныклыклар тапшырды. Аны 14 хөкемдар ала. Алар арасында беренче тапкыр сайланучылары да, кабат 10 елга билгеләнүчеләре дә бар. Хәзер республикада 190 җәмәгать судьясы эшли. Узган ел алар 700 мең эш караган. Бу узган елга караганда 16%-ка артык. Дәүләт программасы буенча эш шартлары, матди техник база яхшыртыла. 2021-2024 елларда җәмәгать судьялары биналарын ремонтлау өчен Татарстан бюджетыннан өстәмә 146 миллион сум бүленәчәк. Хөкемдарларның квалификациясын арттыруга да игътибар зур. Судларда татар телен куллануны арттыру максатыннан быел курслар оештырыла.
Бүгінгі күн минем өчен бик дулкынландыргыч. Мин җәмәгать судьясына беренче тапкыр сайланам. Эшебез бик җаваплы, намус белән эшләргә. Быел Татарстанда ил-күләм проектларны гамәлгә ашыру өчен 31 миллиард сум акча тотылачак. 300-гә якын яңа объект төзелә. Мондагы эш барышы Дәүләт Советы һәм Дәүләт Думасы депутатларының даими контролендә. Аларның халык алдында хисап җыелышлары башланып китте. Шул рәвешле соңгы 5 елдагы эшчәнлекләренә йомгак ясыйлар. Алар ярдәме белән республикада тагын нинди мәсьәләләр хәл ителә? Илгиз Шакуров шул хакта. Дәүләт Думасында Татарстаннан сайланған 16 депутат эшли. 5 еллык эшчәнлек дәвамында алар тарафыннан Думага 600 канун проекты кертелгән. Шуларның яртысы кабул ителә. Мы будем добиваться решения этой задачи. Бердәм Россия партиясының хисап җыелышлары бу атнада башланып китте. Дума депутаты Айрат Фәррәхов быелгы праймеризда иң күп тавыш җыючы. 5 еллык эчендә ул Думага 93 канун проекты керткән. Татарстанлылар белән 500дән артык очрашу уздырган һәм 5000дән артык мөрәҗәгатьне уңай хәл иткән. Сәламәтлек саклау һәм икътисад өлкәләрендә актив эшләүче депутат бүген хезмәттәшләре табиблар алдында чыгыш ясый. Соңгы эпидемиялар күрсәтте, ничек игътибар тагын да икеләтә, күбрәк күтәрергә кирәк сәламәтлек саклау системасына. Һәм менә шушы нәтиҗәләр белән яңа программаны төзибез дә шуның белән хәзер чыгабыз. Мәктәп укучыларын бушлай кайнар ризык белән тәэмин итү, яңа социаль объектлар төзү һәм коронавируска каршы көрәш соңгы 5 елның иң мөһим эшләре шулар ди депутатлар. Ольга Павлова сәясәткә беренче адымнарын ясаган урыны социаль һәм спорт проектлары дирекциясе каршында. Депутат 5 ел эчендә социаль өлкәгә 7 миллиард сумнан артык акча җәлеп ителүен белдерде. В рамках проекта «Детский спорт» балалар спорты проекты буенча республиканың 30 районында 34 спорт залы ремонтланды. Бір ел ішінде 18 кеше спорт стасы булды. Татьяна Покровсканың Олимпия резервы мәктәбе ачылды. Биргә чит илләрдән дә укырга киләләр. Ил-күләм проектлар айрым игътибарга лаек. Татарстанда узган ел 11 ил-күләм проектны тормышка ашыру өчен 31 миллиард сумга якын акча тотылган. Бу хакта Татьяна Ларионова хәбәр итте. Һәр муниципаль районда яңа социаль объектлар төзелә. Аларга җиһазлар сатып алына. Эшмәкәрлеккә ярдәм һәм социаль түләүләр башкарыла. Демография ил-күләм проекты буенча республикада 72 гериатрия кабинеты ачылган. Мәгариф ил-күләм проекты исә Татарстанның 911 мәктәбендә шахмат зоналары булдырырга мөмкинлек бирә. Совместно с районными комиссиями приоритетными задачами считаем. Район комиссияләр белән берлектә яңа объектлардагы эш барышын күзәтүне, ил-күләм проектларны гамәлгә ашыруны һәм алар турында мәгълүматны халыкка җиткерүне төп максатлар итеп куябыз. Бүген Алсу Нәбиева да хисап тотты. Депутат сайлаучылар белән элемтәдән ныгытуга аерым игътибар бирде. Бу атнада Дәүләт Советы тормышы депутатлар эшчәнлегендәге кайбер вакыйгалар турында кыскача безнең махсус сәхифә «Парламент көндәлеге». Бу атнада чәршәмбе Дәүләт Думасы 3нче укылышта корал әйләнешен контрольдә тотуны көчәйтү турында закон кабул итте. Канун проекты Татарстан тәкъдимнәрен исәпкә алып әзерләнгән иде. Ау коралын сатып алырга 21 яшь тулса гына рөхсәт булачак. Коралны яшерен рәвештә сату авыр җинаятләр исәбенә кертелә. Моңарчы хөкем ителүчеләр һәм кайбер авырулары булганнар өчен корал сатканда шикләүләр булачак. Дәүләт яки муниципаль учреждениедә медицина тикшерү узмыйча кеше утлык корал сатып ала алмаячак. Татарстан депутатларының яңа тәкъдимнәре турында Илдар Гыйлметдинов сөйләде. Без карыйчакбыз тәрбия мәсьәләләрен көчәйтү буенча һәм әлбәттә инде бигрәк тә мәктәптә шушы куркынычсызлыкны саклау темасына багышланган минем үземнең дә закон проекты кертелгән. Мәктәпләрдә шушы куркынычсызлык белән мәктәп үзе шөгыльләнергә тиеш түгел, аны гамәлгә куючы оешма шөгыльләнергә тиеш булганың вәкаләтле бурычы булырга тиеш. Татарстан Дәүләт Советының Мәдәният комитеты матди булмаган мәдәни мирас турында канун проекты әзерли. Аның белән алар Дәүләт Думасына чыгарга җыена. Ул Россия халыкларының телләрен, гореф-гадәтләрен, традицияләрен, бәйрәмнәрен сакларга мөмкинлек бирәчәк. Бу законны депутатлар быел карарга планлаштыра. Бу турыда матбугат конференциясендә журналистларга хәбәр иттеләр. Парламентның Мәгариф, Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты беренче ярты еллыктагы эшчәнлегенә нәтиҗә ясады. 53 федераль канун проекты каралган. Халык мөрәҗәгатьләре, мәктәпләрдә укучылар
ихтыяҗларны кайнар ризык белән тәэмин итү буенча зур эш башкарылган. Дөнья күләмендәге интернет ресурсларны татарчалаштыра башлыйлар. Википедияда йөзләгән татарча мәкалә һәм 153 татарча аудиокитап барлыкка килгән. Их много, и не только связанных с интернетом. Андый проектлар күп, алар интернет белән генә бәйле түгел, без бергәләп күмәк тырышлык белән татар теленең таралу һәм куллану мөхитен арттырачакбыз. Хатын-кызларның Бөек Ватан сугышы чорындагы батырлыгын яктырткан иң яхшы журналист эшләре конкурсына йомгак ясадылар. Конкурс сугыш хатын-кыз йөзле була алмый дигән социаль-гуманитар проект буенча үткәрелә. Татар һәм рус телләрендәге 450 иҗади эш кабул ителгән. Алар Татарстаннан һәм Россия төбәкләреннән дә 6 җиңүченең эшләре Россиянең архив фондына кертелеп, җәмәгатьчелек мирасы итеп сакланачак. Җиңүчеләрне 21 июньдә хәтер көне алдыннан игълан итәчәкләр. Мы будем продолжать реализацию этого проекта. Әлеге бәйге даими үткәреләчәк. Үсеп килүче буын сугыш чорының батыр хатын-кызларын белсен, аларның якты истәлеген үз бала һәм оныкларына да тапшыра алсын өчен. Республикада туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында тагын 5000-нан артык мәдәни чара узачак. Тоталь диктантны да алдагы елларда төрле милләт вәкилләре русча гына түгел үзләренең туган телләрендә яза алачак. Бу хакта милләт һәм конфессияара мөнәсәбәтләр мәсьәләләре буенча эшче төркем утырышында хәбәр иттеләр. Быел 37 зур чара үткәрелгән. Җәй дәвамында исә Семык, Балтай, Балда, Шиняз барлык халыкларның милли бәйрәмнәрен бер-берсенекенә охшаштырырга кирәкми ди очрашуда катнашучылар. Александр Терентьев фикеренчә, халык тамашачы кына түгел, уеннарда үзе дә катнашса, күңеллерәк булачак. От начала до конца быть частью этих событий. Килгән тамашачылар бәйрәмнең башыннан ахырына кадәр үзләре дә милли чараның бер өлеше булырга тиеш. Без бит онлайн трансляцияләрдән дә күрәбез. Халык милли бәйрәмнәр белән кызыксына, димәк ул кирәк дигән сүз. Узган ел безгә бер ачыш ясады. Әгәр дә бәйрәмне онлайн форматта да уздырсаң, аның катнашучылары, аны күзәтүчеләр саны 15 тапкырга арта икән. Безнең республикада эшли торган хөкүмәт программалары бар, һәм без аларны киләсе елларга күчерү, аны финанслау мәсьәләләрен һәм 5 ай эчендә ниндидер йомгаклау булачак. Хәзер җәмгыятьне борчыган мәсьәләләр турында. Татарстанда кызыл чөгендер ит бәясенә җитә язган. Кибетләргә аны алырга керүчеләр шулай дип чаң суга. Килограммы 170 сумнан арткан. Кишер белән дә шундый ук хәл. Аның хакы 100 сумга диярлек күтәрелгән. Базарда килосын 130 сумга саталар. Тамыр азыкларының күпчелеге чит илдән кертелгән. Әйтерсең, кишер түгел, виноград я мандарин ашыйсың. Бәяләргә ни булган? Җаваплы оешмаларның бу хәлгә аңлатмасы бармы? Рания Абдрахманова репортажы. Яңа урожай. Бу яңа урожай. Кыйммәт бәясе. Бу 70 сум классы. Ой, бик кыйммәт. Безнең өчен бик кыйммәт. Тәнзилә Әлмиева яшелчәләр пенсионерлар сатып алырлык түгел ди. Кишер белән кызыл чөгендер бәясе соңгы атналарда 3 тапкырга арткан. Алабыз без, әз-әзләп кенә алабыз. Бик сизелмәсен өчен. Сизелмәсен өчен. 1-2 штук, бәрәңгенне дә санап кына алабыз. 3-4 штук дип кенә. Бер пешереп, 2 пешерерлек кенә итеп алабыз. Узган елгы кишерне базарда 120-130 сумга алып булса, чөгендерне чыра яндырып эзләсәң дә табам диме. Волгоградтан китерелгән яңасы 150 сум, 2 атналык 35-кә саткан булганнар. Мондый хәлне сатучылар да хәтерләми. 50, 55, 60 сум бile. Хәзер уже 100 сум, 120 сум. Магазинда дешевле. Магазинда говорят, кишер магазинда дешевле, но точно дешевле. Дешевле. Нәрсә белән бәйлисез бу? Нәрсә? Bilmiyorum, narsa bilen baylarını su bilmiyorum вообще. Narsa bulgan bilmiyorum. Говорят, завоз yok, урожай yok. Ну, күтеп торамыз, яңгы урожайны посмотрим. Осталось покупаться гораздо меньше. Бүтін нәрсәгә, ризыкка да, киемнәргә дә бәя артты, пенсия җитмей, шуңа азрак сатып ала башладык. Үз бакчасында үстергән яшелчә җиләк җимеш сатучы апаларда да кишер чөгендере юк диярлек. Нигездә яшел тәмләткечләр. Бил сатканыбыз юк. Былтырлары менә бишәр шушындый кишерләрне, бишәрне 6-шарны куеп, пучук ясыйдык. 30 сум, 40 сум. Менә шәһәрдәге зур кибет челтәрләренең берсе. Кишер белән чөгендер сатуда юк, бәясе генә калган. Яшелчә бәясен күреп аптыраган халык социаль челтәрләрдә дә фикер алыша. Кишернең юылганы ничә сум икән? Юылмаганны алып, юып сатсаң, бераз акча эшләп була инде. Чөгендерне мондый бәядән күргәнем юк иде. Чөгендерсез дә тора алам дип уйлыйм. Чөгендер белән кишерне үстергән булабыз инде, яз көне чыгарып атабыз. Мондый бәяләр булса, сата башларга кирәк булыр. Мин чөгендер ашамыйм, кишерне дә ашамаска туры килер инде. Хакларга карасаң, я бөтенләй ашамаска кирәк.
Кытырганнар инде сүз юк бүтән. Сәүдә нокталарын Татарстан фермерлары җитештергән яшелчәләр белән тәэмин итү эше ничек оештырылган? Гомумән республикадагы азык-төлек базарындагы вазгыятьне белгечләр ничек бәяли? Әлеге сораулар белән Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгына мөрәҗәгать иттек. Әмма безнең сорауларга җавап бирүче булмады. Әлеге тармакта эшләүче урынбасар урында түгел һәм әле тагын бер атна булмаячак диделәр. Республика халкы өчен шундый әһәмиятле мәсьәләдә аны алыштырырлык кеше дә табылмады. Әллә инде меңләгән кешегә кагылышлы мәсьәлә буенча аңлатма бирергә теләмәү генәме? Монысы безгә сер булып кала. Яшелчә бәяләре артуы буенча монополиягә каршы федераль хезмәтнең Татарстандагы идарәсенә мөрәҗәгать итүче булмаган. Әмма ел башыннан 35 мөрәҗәгать килгән инде. Алар сыек май, шикәр һәм йомырка бәясе артуга кагыла. Исходя из нашей практики, каждая такая жалоба, поступающая в наш адрес, она анализируется, исследуется. Һәр ариза аерым карала һәм монополиягә каршы көрәш законының үтәлү-үтәлмәве тикшерелә. Хәзергә андый хукук бузулар ачыкланмады, әмма аңа кадәр ачылган тикшерү бар. Әйтик, тавык йомыркасы бәясен арттыруда шикләнелеп, 2 кышчылык оешмасы эше карала. Яшелчә бәяләре артуга кагылышлы шикаятләр булса, идарәдә аны да тикшереп тиешле чара күрергә әзерләр. Без исә бу мәсьәлә буенча авыл хуҗалыгы һәм сәүдә сәнәгать министрлыклары үз фикерен җиткерер дип көтәбез. Казанда 6 җәмәгать ял итү урынын төзеп бетерәчәкләр. Велосипедчылар өчен каралган юл 75 чакрымны тәшкил итәчәк. Казан мэриясендә шулай дип белдерделәр. Хәзер Салават күпере микрорайонында яңа парк төзелә. Зурлыгы белән ул Горький Әмәт паркыннан да калышмаячак. Һәммәсендә велосипед өчен махсус юллар каралган. Ә менә Казанның үзәгендә мондый юлларны булдыру аерым кыенлыклар тудыра. Аларны ничек хәл итәргә уйлыйлар? Бу хакта Алия Хайретдинова. Салават күперендә 20 меңгә якын кеше яши. Тормыш өчен бөтен шартлар бар. Кибете дә, мәктәбе дә, балалар бакчасы да. Биредә яшәүчеләр ял паркы турында да хыяллана иде. Казанның туган көненә аны да төзеп бетереп, тапшырырга ышандыралар. Новый формат. Парк урынында элек сазлык иде. Ял урыны проектын ясаганда халык фикере дә исәпкә алынды. Без төзелеш эшләрен контрольдә тотабыз. Салават күперендә яшәүчеләр дә битараф калмасыннар иде. Аларның киңәшләре гел кирәк. 7нче хастахана артында тернәкләндерү паркы төзелә. Толстой скверы үзгәреш кичерәчәк. Зәңгәр күлләр территориясендә шулай ук Кабан яр буе һәм Ширек күлдә төзекләндерү эшләре башкарылырга тиеш. Бу эшләр өчен республика бюджетыннан 672 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Яңа паркларда җәяүлеләр өчен дә, велосипедчылар өчен дә юллар каралган. Шәһәрдә башкача мөмкин түгел. Узган 5 айда гына 41 велосипедчы юл транспорт һәлакәтенә эләгә. Аларда 1 кеше үлә. Тик Казан үзәгендә велосипедчылар өчен аерым юл булдыру кыен. Урамнар тар. Казанда яңа юллар төзү хисабына велосипедчылар өчен юллар 75 километрны тәшкил итәргә тиеш. Әлегә бу юл буйлап машиналар йөрсә, инде кичкә нәкъ менә монда велосипедчылар өчен дә аерым юл билгеләре барлыкка киләчәк. Аның киңлеге 2 метр ярым, озынлыгы 2 чакрым тәшкил итәргә тиеш. Мондый юллар электр самокатлар хәрәкәте проблемасында өлешчә хәл итәргә тиеш. Бүген Казанда 2000-нән артык самокат исәпләнә. Әмма алар өчен дә махсус юллар юк. Шуңа алар белән бәйле юл транспорт хәрәкәтләре дә арта. Май аенда Казанда бер сабыйны бәреп киткән иделәр. Чаллыда исә самокатта йөрү үлем белән тәмамлана. Одна из мер. Бу проблеманы хәл итү өчен бер ысул гына әлеге самокатларны без бар тик җәяүлеләр дип йөртәбез. Аларга карата закон юк. Хәзер без дөнья күләм тәҗрибәне өйрәнәбез. Велосипедчылар өчен дип төзелгән юлларда бәлки самокат белән дә законлы рәвештә йөреп булыр. Монда бәреп киттеләр. Бу проблеманы решать обязательно кирәк. Ясарга велосипедный юллары обязательно. Минем хезмәткәшне бәреп киткәннәр 2 җирдә кулы сынган. Специаль урыннар булырга тиеш. Кичкенә балалар җиргән җирдә, картлар, сукыр кешеләр җиргән, инвалид җиргән җирдә самокатлар булырга тиеш түгел. Велосипедлар да. Ирем әйтә, танышлары белән бар. Бер кеше, бер танышы, аның дусты двордан килеп чыкканда, менә шуның крылосын, бәрелгән инде, алай смертельный случай булмаган. Ул бит инде бер дә күңелле түгел, хәл түгел. Бу проблеманы хәл итәр өчен Казан җитәкчелеге самокатларны арендага бирүчеләр һәм юл инспекторлары белән берлектә утырыш уздырган. Анда беренче эш итеп самокат йөртүчесе дигән төшенчәне законлаштырырга кирәк дигән фикергә киләләр. Бүгенгә менә шушылар, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Нәкъ бер атнан очрашканга кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булышам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау-сәламәт булыгыз.